Мәскәүдә яшәп иҗат итеп тә Татарстан Республикасы президенты кулына олы бүләк алу сирәкләргә тәти торган бәхет. Почетное звание «Заслуженный артист Республики Татарстан» присваивается солисту-вокалисту театра татарской песни «Тальян» Альфине Гареевне Ахмедзяновой. Альфина Ахмеджанова зирекле улы кызы музыкаль гаиләдә үсә, яшьтән җырга гашыйк. Мәскәүдә яшәп иҗат итүенә дә ширек гасырдан артык. Татарстан милли мәдәни үзәгендә вокал буенча педагог булып эшли. Тальян җыр театры солисты. Минем өчен бүген бик шундый шатлыклы көн дип әйтим инде. Чөнки бу юл белән мин бик күптәннән бардым. Үземнең җырчы юлымны, җыр юлымны сайладым. Үз теләгем белән миңа ул әнием, әтием теленнән килгән, әлбәттә, шуңа күрә мин бүгенге бүлеккә лаек булуыма бик шатмын. Туктап калырга дип уйламыйм. Тагын да көчлерәк итеп, тагын да алга барырга тырышам. Шундый планнар белән яши Альфина. Туган ягын Нурлатта якташлары алдында чыгыш ясау да аның планында.